Алла берсе, әйбәткә барып кайтабыз. 19 яшьлек Илнур Мустафин Казан егете хәрби хезмәткә бу бурычның мөһимлеген аңлап, үз теләгем белән барам ди. Быел Казанның автотранспорт техникумын тәмамлаган. Армиядә машина йөртүче вазифасын башкарга тели. Бу егетнең Балтыйк флотында хезмәт итәсе килә. Военный водитель барам категориясе. Җәйкен мен армия җәйкен китәргә ишем, миңа отсрочка бирделәр правага бирегә. Праваны алдым 3 сентябрьдә. И вот көзгә калдырдылар. Безнең бурыч кебек бара. Шуңар армия бара курыкмыйм. Бүген Вахит һәм Идел буе районнары хәрби комиссариатыннан армиягә 16 егет китә. Аларның барысы да Балтыйк флотын сайлаган. Ватан алдындагы бурычларын Калининград өлкәсендә үтәячәкләр. Бу егетләр хәрби комиссариатка чакырылыш башлангач та килгән. Андыйларга хезмәт итү җирен сайлау мөмкинлеген бирергә тырышалар. После 1 ноября прошли медицинскую комиссию. Егетләр 1 ноябрьдә хәрби комиссариатка килеп медицин тикшерүне узды. Алар солдат булырга яраклы дип табылды. Хәзер бу егетләр армиягә алынучыларның Татарстандагы пунктына юнәлә. Онда хәрби киемнәр биреләчәк. Коронавирусны ачыклаучы тест тапшырачаклар. Егетләрне сәламәтлекләренә карап төрле төркемнәргә бүләләр. Бүген китүчеләрнең 10-сы гына хәрби карапта хезмәт итәчәк. Сәламәтлегем нык булгач, диңгез флотына барасым килде ди Алексей Старостин. Естественно, начальник военного комиссариата полностью поддержал. Бу теләгемне хәрби комиссариат башлыгы да хуплады. Һәм мин Балтыйк флотына эләктем. Диңгез мине иксез-чиксез булу белән җәлеп итә. Мин Калининградтагы салкыннарга да әзер. Алексейны армиягә озатырга бүген әнисе белән энесе дә килгән иде. Идет с радостью. Алексей армиягә шатланып бара, моны күреп үзебез дә сөенәбез. Чөнки улыбыз безнең барлык өметләребезне аклый. Китәр алдыннан егетләр тәҗрибәле әтиләреннән киңәш тә ала. Казанский радиомеханический техникумын бетердем. Армиягә баргач җыендым. Үземнең воле белән димме. Бурчылабыз инде. Нәрсә булса да. Үзенең нитәсе служить дип айтасы килә инде. Родина нәрсәгә дип нитмиюсен шуан күрә инде поддерживаем. Исән сау гына әйләнеп кайтсын, главный шул. Иванов. Әлегә егетләр армиягә алынучыларның Татарстандагы пунктына юл тутам, ә инде иртәгә аларны хезмәт итү урынына Калининград өлкәсенә озатачаклар. Көзге чакырылыш барышында Казанның Идел буе һәм Вахит районнарыннан барлыгы 200 егетне хәрби хезмәткә җибәрәчәкләр. Чакырылыш декабрь азагына кадәр дәвам итәчәк. Татарстаннан барлыгы 3000-гә якын кешене хәрби хезмәткә озатачаклар. Рүзәл Шарипов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.